Россия Федерациясы Дәүләт Думасы Россия интернет сегментының мөстәкыйль эшчәнлеге хакында канун проектын беренче укылышта кабул итте. Аның асылы нидән гыйбарәт? Эфирда таяну нуктасы тапшыру сездә Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә темалар шуда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәвегезне. Канун проектын яклап 334 депутат кул күтәрде, 47се каршы. Проект авторлары сенатор Андрей Клишас, Людмила Бокова белән Андрей Луговой. Клишас сүзләренчә, канун проектын тормышка ашыру 20 миллиард сум акча кирәк булачак, шушы проектны тормышка ашыру өчен. Менә мөхтәрәм кунаклар, һәрберегезгә дә, һәммәгезгә дә әлеге сорау, ничек кабул иттегез? Гомумән, сезнең карашыгыз нинди әле канун проектына? Мин әлбәттә тискәре итеп аны кабул иттем. Аңлашыла ни өчен? Чөнки ул гомумән булган иреклекне тыю дигән сүз аңлата. Булай да безнең тыюга каршы, төрле там кеше хукукларын тыюга каршы, аннарсың мәгълүмат иреклеген тыюга каршы бик күп кануннар кабул ителде, анда пакет Яровай һәм башкалар. Икенче мәсьәлә буларак, ул менә аны кайбер сәясәт белгечләре санкцион, коррупцион әйбер дип атый. Ни өчен? Карагыз әле, менә без мәсәлән көнчыгыш белән, көнбатыш белән ниндер салкын сугыш дәрәҗәсендә бит инде хәлендә. Шуңа күрә ниндидер менә коррупцион әйберләр килеп чыга. Мәсәлән, әйдәгез әле булардан сөт сатып алмабыз, моннан җитештереп эчке нигә базарга сатабыз. Аның әлбәттә бәясе күтәрелә. Монда да шул ук хәл, мәсәлән. Әйдәгез әле ниндер технологияларын тегеннән сатып алмыйк, монда җитештерик, яисә Кытайдан алыйк, аның бәясе әлбәттә арта бара. Монда да шул ук хәл. Менә әйттегез сез 20 миллиард сум акча. Әлегә әйтәләр. Белгечләр әйтүенчә, анда берничә 100 миллиард сум ул каян алына? Ул үзебезнең кесәдән алына. Чөнки бюджетта ул әйбер каралмаган. Бюджетта реакция булачагын акча юк. Дөрес әйтә минем коллега Руслан, монда реакция булачагын бу законны чыгаручылар үзләре дә белгән. Чөнки Жириновский фракциясе минем белүемчә каршы чыккан һәм Андрей Луговойга әйткән, бу безнең фракциядән бармый, Андрей Луговой исеменнән бара дип әйткәннәр. Ни өчен? Жириновский ул хәйләкәр бит. Ул белә халыкның сүгәчәген, ул демократ булып күренәсе килә, либерал демократ, һәм интернетны туктату яки чикләү, тышаулау бернинди капкага да сыймый. Ул чыннан да зилләргә тышау салу, болытларга кәртә кую кебек була бит инде, тышаулап. Шундай гаҗәп, ул мөмкин дә түгел кебек, чыннан да мөмкин дә түгел, чөнки ул ахмаклык. Сүндерелгән очракта ул автоном рәвештә эшли алырлык, шуңа күрә аңлаталар, безгә аңлаталар. Юк инде кебек дә түгел, беркем дә тыймый, әгәр дә каты дошманнар океан артыннан безнең интернетны бүлеп куйсалар, безнең үзебезнең почталарыбыз, банкларыбыз яхшы гына эшләр, шуннан давай сакланык дип әйтәләр. Без аңа ашарга тиеш инде, ләкин шуны бик кыен, чөнки ни өчен Жириновский аңа эләми? Әле без тикшерә алабыз, моңа ышаныргамы, моңа юкмы? Мөмкинме интернетны шулай Россия тегеләр япса, әнә тегеләр ябарга тиеш? Димәк, без сугышка хәзерләнәбез дигәндә халыкның тәэсире булачак. Һәм менә шушы әйберне без кем чыгарган беләсез. Bütün компьютерларның каян килгәнен беләбез. Шуның һәрбер ичендә берәр чип булырга мөмкин, берәр информация, берәр вирус булырга мөмкин. Теләсәләр, әллә кайчан теләсә нинди мизгелдә безне элемтәсез калдыралар, һәм теләсәләр хәзер хәтта кайбер илләрдә лифтларны, электр челтәрләрен сүндерәләр. Шуңа күрә бу шундый каршылыклы һәм ямсыз һәм әле җәмәгатьчелекнең кайфын боза торган ләкин моны махсус хукук саклау органнары заказ биргәндер дип уйлыйм мин. Чөнки аларга чынында берәр гарантия, берәр чара алдан ни карадыгыз дип әйтмәсенә өчен кирәк. Бер юлы миллиардлар да керә кемнәргәдер. Киресенчә иминлек өчен дип әйтелә бит ул. Рафил әфәнде, сез килешәсезме әлеге фикерләр белән? Нәрдә мин икеләнеп торам бу законга үзем дә. Менә карагызлар, бүген интернетны жабу менә миңа ошамый.
Ну, хәзер без әйтәбез, интернет серый газета дип әйтәләр бит инде, анда нәрсә генә юк. Интернетның, конечно, кайсы бер сайтларын мин җабыр идем. Менә карагыз әле. Балаларны өйрәтәләр, ничек үлергә, бар бит шундый сайт, ничек барырга. Карагыз, менә хәзер мин боеприпас ясарга, пожалуйста, любой кеше керә, интернетта карый. Педофилия дип әйтәбез инде без, проституция, нәрсә генә юк бит анда. Дөрес эшләр шулай ябалар. Терроризм. Менә ул әйберләрен ничектер җабырга кирәк. Аны башка да ябалар. Аларны бит җабалар кыен иде, аларны белән җабырга кирәк. Аннары тапканнан соң суд аркылы җабырга кирәк. Ә менә сразу җабырга алар кирәктер. Но безне бөтен дөньядан алуы, мин уйлап торам, дөрес түгел инде ул дип. Дөрес түгел. Минем дустымның хатыны Кубада. Менә ул миңа сөйләде. Бер сәгатькә интернетка чыгу өчен алар махсус бер мәйданга чыгалар. Махсус бер мәйданга. Бер сәгате $5 тора. Интернетка чыгу. Гомумән интернеттан сүндерү турында гына карамыйк әле без. Беренче чиратта бу бит әгәр дә сүндерелгән очракта автоном эшли алырлык булсын дип. Элемтә һәм информатизация буенча законга үзгәрешләр кертеләсе канун проекты нигезендә 2018 елның сентябрь аенда кабул ителгән агрессив характерлы Америка Кушма Штатларының кибер куркынычсызлык буенча милли стратегиясе ята диелгән. Менә бу нәрсә турында сөйли бу? Ну, ул фильтрларны кую дигән. Нәрсәдә чагыла? Фильтрларны. Информация сугышы турында сөйли бу. Куркырга җирлек бармы? Салкын сугышның һәм кайнар сугышның бер төре. Һәм башлануы. Юк, кирәк булса, булай алалар да сүндерәләр инде. Монда бер нинди проблема юк. Монда фильтр һәм әйтәм бит, бу коррупцион нәрсә. Бу иминлек темасы астында просто акча бүлешү. Акча юк бит ул. Но каяндыр алырга кирәк. Мәсәлән, ул анарсын интернет дибез дә, ул барбер элемтә өчен ниләр күтәрелә, барбер бәйләр. Ондан икенче бер әйбергә игътибар итәргә кирәк. Гомумән менә килешәм менә әңгәмәдәшләремнең фикерләре белән. Беренче шундый юнәлеш хәзерге вакытта мәгълүмат бик күп интернетта. Шитил матбугат чаралары бер төрле язалар, Россиянең икенче төрле яза, тагын өченче төрле яза торганнар бар, блогерлар дүртенче төрле яза. Һәм инде дәүләт күпмедер дәрәҗәдә моны контрольгә алырга теләй. Шитилдән килгән, мәсәлән, BBC бар һәм анда Радио Свобода кайдыр, Шитан кайда шундый сайтлар бар, мисал өчен төрлесе. Һәр кемнең үзенә чыганыга, һәр кемнең үзенә дөреслеге. Аның бөтенесе дөрес тә булмаска мөмкин. Әмма дә ләкин бу инде иминлек бер әйбер, аны кирәк икән блоклап була сайтны, башкасын, әгәр дә ул безнең серверларда булса, әгәр дә шитил серверларында сайт булса, инде аны блоклаган очракта да теләсә кайсы очракта нинди булса махсус программалар нигезендә алардан мәгълүматны барыбер алып булачак. Инде бу бикләү дигән сүз беренчедән менә шитил чыганакларыннан ябылу дигәнне аңлата беренчедән. Инде ниндидер без шундый дөнья күләм мәгълүматны алырга телибез икән, дөнья күләм нинди белем алырга телибез икән, безнең бу мөмкинлегебез булмаячак дигән сүз. Гарвард институтында ниндидер анда танкайлардан шундый мәгълүмат алабыз икән, безнең шулай мөмкинлек булмаячак. Әгәр дә безнең үзебезнең Мәскәү яисә Питер һәм башка шундый Казан университетлары ике арада хезмәттәшлек нигезендә бу ресурсларга керү мөмкинлеге ачык булмаса. Мондый педофилияны һәм башкасын ул безнең Россия кешеләре дә ясый ала. Бу аның белән без бу мәсьәләне чишtik дигән сүз. Бу икесе ике калыпта һәм моны беренчелектә бәйләргә кирәкми. Иң мөһиме ике якның да хакерлары җимереп ташлыйлар, бик җиңел һәм урап үтәләр бу хәлләрне. Иң мөһиме шетел ресурсларынан үзелгән чиракта или безнең интернет ресурсларының имин эшләү мөмкинлеген тудыручы инфраструктура булдыру диелә. Бердә менә Рунетның бүгенгесен ничек бәялисез? Венера, минем менә син әле генә укыдың, Америка белән бәйле дип әйме бу адымны. Менә татарда тагын бер шундый сүз бар. Кибер куркынычсызлык. Киягә үч итеп тун яндыру дигән сүз бар, әйме? Без хәзер киягә үч итеп тун яндырырга тырабыз һәм шатланабыз шуңа. Миңа калса бу бер дә мәгънәле эш түгел. Әлбәттә, әгәр ул менә миңа әйтсәләр, менә бер көн интернетсыз торасың, һәм менә шуннан соң син Рунетта булырсың дип, әйме? Безнең ил барысында контрольдә тота, бәлки бу теге әле кабул итәргә мөмкиндер, әйме? Гәрчә кайбер кешеләр өчен, кайбер оешмалар өчен анда ярты сәгать интернетсыз торуда миллиардлаган сумга төшергә мөмкин, шулай бит. Әмма бер генә андый күчештә беренчедән җиңел була алмый. Һәм менә син әйткән 20 миллиард, әле мин аны уйлыйм, анда ниндидер техник күчүләр генә, әйме, Руслан? Анда мәсәлән күпмедер вакыт эшләми торулар, анда ниндидер элемтәләр югалулар, бу бөтен
иктисад өчен бу базар, интернет бу 20-не тагын 100-гә тапкырларга мөмкин булады дип уйлыйм мин. Ул безнең кесәдән инде агайны, безнең кесәдән ул акчаларны. Бюджет ул кем кесәсеннән? Телефон сатучылар, компьютер сатучылар улачак бездән, провайдерлар. Менә монда инфраструктура булдырганчы күпме вакыт узырга мөмкин дип исәпләсәм? Венера, бу тема белән мин бүген генә монда чакырылдан соң таныша башлаган кеше. Беренче адам. Яшә үзең шул дөньяда яшәсәң дә? Юк, мин техник тәрҗемәчесе, белемем буенча икътисадчы. Канун илгеләре ничек кабул ителгән тиешлеген эштән белүче кеше. Ягъни аның финанслау мәсьәләсен дөрес итеп күтәрделәр монда. Беренче адам буларак дусларымнан Мәскәүдә менә шул эксперт төрле шураларда катнашучы дусларымдан сораша башладым. Менә каршымда заключение на законопроект экспертный совет при правительстве Российской Федерации. Менә шул проектка 24 декабрь көнендә экспертлар язган 90-нан артык кеше. Икътисади яктан уйланылмаган, техник яктан киресенчә безнең интернетның тотрыклы эшләвенә киртә салачак. Аннары хукуки яктан күп гамәлдәге кануннарга каршы килә. ФСБ турында канун, ЛМТ турында канун, башка кануннарга. Һәм дә менә әлбәттә коррупция ягыннан мөмкинлекләрне ача. Менә Римзил абый әйткәнчә, менә бу әйберләр, девайслар бездә җитештерелгәнчә, менә шундый иминлекне, менә сез теләгән, сез аңлаткан иминлекне бер кайчан да аны оештырып булмый. Ягъни минем өчен бу әлбәттә хәзер инде минем хоббига карасак, Википедиягә карасак, бүгенге көндә халыкара дәрәҗәдә лингвистлар әйтәләр, бер халыкның кимендә үз телендә актив үсүче Википедия булмаса, киләчәге юк цифрлы дөньяда. Димәк инде әлбәттә Россия территориясында яшәгән менә рус телле һәм украин телле әйтик, казак телле, фин телләрдән каршы бу халыкларга үз мәдәниятләрен сакларга мөмкинлек калмыячак. Цифрлы дәрәҗәдә. Чөнки бүгенге көндә әйтик, теләсә кем үз вакытында өлеш кертә алырлык һәм бергәләп хезмәттәшлектә аны үстерү мөмкинлеген бирүче әйтик, кануни шартлар Россиядә юк. Премодерация дигән сүзе бар. Ягъни ул инде икътисади яктан бу кичкенә халыкларга үз мәдәниятен сакларга һәм интернетка әйтик чыгарып киләчәк боннарга тапшырырга һәм дә балаларны, оныкларыбызны шул телне кулланырга күндерергә мөмкинлекне калдырмый дигән сүз. Ягъни бер яктан аны турында куркырга кирәге юк, чөнки хөкүмәт аны кертмәде, депутатлар гына кертте. Шулай 334 кеше кулын күтәргән. Шулай бит. Рунетның мөхтәрәм кунаклар, Рунетның киләчәге хакында, бүгенге һәм киләчәге хакында сөйләшүбез дәвам итәрбез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Менә реклама китер алдыннан безнең кызып сөйләшә башладык. Данил, миңа шунсы шатландырды. Менә син 340 дидең бит әле депутат, әйме? 334. 334 мәйе. Миңа шатландырды шунсы, элек Грызловның сүзе бар иде. Госдума не место, парламент не место для дискуссии дигән, әйме? Без бүген күрәбез, Луговой ЛДПРдан шушы канун яклы, Жириновский әйтә, ул безнең исемнән бармый ди, ниндидер санкциялар китереп чыгардылар хәзер Луговойга каршы. Шул вакытта Единая Россиядан кайбер депутатлар бу проектка каршы ниндидер бер рус әйтмешли движуха башлана башлады. Шунсы шатландыра. Бар димәк. Карагыз, менә бу теге демократия галәмәте юк монда. Чөнки безнең Дума күренә инде ул башкарма хакимияттан килгән күрсәтмәне печатләп кенә сугып утыра. Бу бәхәснең чыганагы шул. Әле ул беренче укылышта гына кабул ителгән, безнең тамашачыларыбызга ассызыклар. Безнең безопасность кирәк дигән махсус органнар тәкъдим иткәннәр һәм моны үткәрәчәкләр. Икенче укылышчакта да үтәчәк, беркем дә аны туктатмаячак, чөнки бәлкем төзәтмәләр белән бу иминлек турында сүз бара. Ансына да бернинди өмет булырга тиеш түгел. Ләкин без шикләнә алабыз, файдасы булырмы? Безгә инде ул өстәләр үзебезнең суверен интернетыбыз булсын, яшәп калырбыз бикләнеп кенә дип әйтергә. Файдасы булырмы дигәндә, менә мин әле генә ачып карадым. Виталий Листратин дигән белгеч
шундай чагыштыру китергән. Менә шушындый маршрутизация дигән сүзне безнең районнардагы абзыйлар, апалар аңламас мөгаен. Адресларның, маршрутларын хисаплап, тиешле җирдән кисеп, тиешле җирдән ачып утырырга торган машина булырга тиеш. Шушы маршрутизация эшләү омтылышын ул атаган моторлы пышкы белән бу тарасында казынып, фәлән җирне кисмичегенә берәр яра үткәрергә дип интернетка шулай язган. Виталий дип әйткән ул аны. Ягъни шундый усал итеп әйткән. Бу белгеч, Мәскәү белгеч Виталий Иллюстрат әйткән. Минемчә, бу ышанмауга нигез бар. Чөнки бу шундый куркыныч әйбер интернетны туктатам дигән, шул кадәр безнең нечкә нәзберек илемтә интернет хукуклар турасына килеп чыга. Шуңа күрә бу анекдот булып әйләнү дип шикелләнә. Менә берничә илдә суверен интернет дигән әйбер бар. Интернет дип атала инде ул. Әйе, ул аңлашыла инде Төньяк Корея, Кытайның үзенең Яшиләр бит. Firewall дигән әйбер. Интернет. Иранда да бар. Но монда бер кызык нәрсә бар. Мәсәлән, Иранда Telegram программасын кулланучыларның саны 80%-ка җитә. Алар бөтенесе ул тыелган, бездә тыелган, аларда да тыелган, әмма ләкин кулланучылар саны үсә. Алар VPN кулланалар һәм башка менә шундый махсус программалар куллана. Барыбер суны ничек тә булсаң да буа салсаң да ул үзенең юлын таба. Монда да шулай булачак. Но кызганычка каршы мин нигә кайтам? Менә Яровай пакеты бар. Анда да күп кенә бусу тыелган. Күп рәвештә алар ашырылмый. Ул проектлар, бу кануннар. Әмма ләкин акчалата рәвештә ул безнең кисәбездән китә. Монда да шул хәл булачак. Кызганычка каршы. Россиянең технология һәм техник яктан бу канунны гамәлгә куярга ни юк, мөмкинлеге юк, потенциалы юк. Но кызганычка каршы акчасын барыбер алачаклар. Булдыру турында сүз бара бит. Или без интернет системасын яклау һәм ныклы эшчәнлеген тәэмин итү өчен парламентарийлар тәкъдим иткән чаралар арасында трафикны фильтрлау һәм идарә итү диелгән. Менә Рафил абый, демәк, дәүләтнең теләсә кайсы сайтының эшчәнлеген туктату, блоклау дип әйтгәндә, блокировать итү мөмкинлеге барлыкка киләчәкме? Ул бүген дә юкмы? Бүген ничек эш алып барыла? Бүгенге бар блокировка дигән сүзләр бар, но алар только суд аркылы гына безнең законнарга каршы барган сайтларны суд аркылы чыгып блокировать итәбез. Әйтәм, терроризм дәрәҗәсендә да, педофилия, алар бүген дә блокировать ителә. Ну, куркыныч бик күп, бөтен кеше курка, менә бу алда булачак нәрсә икән. Хәзер досудебный блокировка дигән әйбер бар Роскомнадзорда. Ну, ансы ул бит әле бар бер нирә кирәк. Мин куркып торам, аны бит җавап бирер булмый, әйтәр акчалап. Менә хәзер бит инде бар спутниковый интернетта бар бит. Аны ничек блокировать итеп бетерә булып. Аның аларда бар бит. Мен шуңа күрә спутниковый интернет булса, аны мәсәлән Илон Маскның бер зур проекты, ул булса инде, аны чын рәвештә, аны бит инде безнең берничә генерал әйтеп куйды, әгәр дә ул спутник безгә килсә, без аны ракета белән бәреп төшерербез. Ну да. Дип әйттеләр. Бәреп төшерү сугыш дигән сүз ул. Бүген сугышта бер кем бар. Прогресс белән сугышырга ярамый. Без сугыш турында гомумән күтәрмик тә, сүзне әйтмик тә. Людмила Бокова, безнең өчен иң мөһиме халкыбызны саклау ди. Яклау. Россия Федерация территориясе буенча уздыручы интернет трафик маршрутын булдыру, менә шушы маршрутизация һәм әлеге инициативаның Кытай үсеш юлы белән бернинди тәңгәллеге дә юк дип белдерде. Ул нәрсә белән куркыныч безгә? Кытай юлы. Юк, Кытай юлы, Кытай гомумән ул авторитар дәүләт, авторитар системаларның интернетлары инде ул 90-нчы еллардан айруча үзенең юлы белән бара, үсә. Алар дөнья эчендә дөнья кебек яшиләр. Без алардан үрнәк алмыйк. Кытай безнең өчен үрнәк түгел. Ул кырмыска ясы. Без аларга Ярмик дөресен. Кореядан кирәк. Менә бу эшләргә мин Юк. Көньяк Кореядан алырга була, Көньяк. Безнең монда сарланудан мәгънә күп булмас. Барыбер үз эшләрләр алар. Менә монда Раил Гатауллин тора, Данил Сафаров тора һәм башка татар интернетчылары тора. Мин шуның өчен килдем монда. Алар теләсә нәрсә эшләсә дә безнең татар халкы авызын ачып калмасын иде. Безнең татар халкы хәзергә дисбет атып тора. Мин карт, мин яши дип өлкәннәргә дә, минең кебекләргә дә интернетка керергә кирәк. Безгә митингларга чабырга кирәкми. Үзенең теләген шунда язырга була, блог язарга була, рәсем куярга була. Шушы хәбәрләргә акыллы фикереңне әйтергә була, ничектер тәэсир итәргә була. Бөтен дөнья татар конгрессының сайтына без бик күп материал куя башладык. Һәм башка сәхифәләр, менә синдә күпме
Безнең бит татар сайтларына, блогларына кирүчеләр я 20, я 30 була, иң күп дигәндә 100 була. Иң шәп блогерлар инде 80 мең инде чемпион була. Карагыз, татар халкы авыз ачып каласыз. Бу бүтән сәясәт, бүтән иминлек шушы интернет дөньясында бара. Ә безнең белгечләребез юк. Рәхмәт, монда 5-6 кеше тапкан. Телевизор каршында утырмагыз дисезме? Телевизорда интернеттан карагыз. Һәм телевизордан да интернетны сөйлиләр. Селтәргә чыкмаган милләт, менә егет әйтеп мәсәлән Википедияга чыкмаган милләт, ул бу сәясәттән һәм бу думадагы ялганнардан төшеп кала һәм милләтеннән дә төшеп кала. Менә шул иминлек булсын дип инде һәр татар телендә, башка телләрне дә мәгарифтә кысып куйдылар бит. Шул кадәр кайгырталар иминлек турында. Ни өчен алар гаепле түгел? Авторитарлыкка, хакимият шулай эшләргә тиеш ул. Без үзебез авыз ачып утыру аркасында була ул. Әйдәгез әлеге бу канун проекты гына тагын бер кат ассызыклыйсы килә тамашачылар өчен дә нинди уңай һәм тискәре яклары булырга мөмкин? Без әйтелгәннәрдән тыш райлап. Уңай якларының әле ни күп димәс идем. Күбрәк тискәре яклары, минемчә, бу әле хәзер генә килеп чыккан мәсьәлә түгел. Инде 2014 елда бу мәсьәләне күтәрделәр. Аннары 16, 17, 18 ничәнче елларда Клименко, ул президентның интернет буенча киңәшчесе, бу идея белән бик күп чыкты. Монда документларны әзерләүдә катнашты. О интернет дигән чагында, ягъни безнең генә интернет дигән чагында, бу әлбәттә бер яктан үзебезнең ресурсларны күтәрергә, теге свое производство үзебезнең җитештерү дигән шикелле. Әгәр дә менә бу 20 миллиард безнең үзебезнең ресурсларны күтәрүгә шундый кешеләргә китә икән, ул әлбәттә безнең, бер караганда безнең платежный система, түләү системасы мир бар, мисал өчен әйбит. Бар безнең социаль челтәрләр ВКонтакте, бар безнең тагын башка шундай. Әлбәттә, әгәр чиновникларны карыйбыз икән, дәүләт хезмәткәрләренә, аларның үзләренең системалары инде бар, бөтенесенә бикләнгән, бикле бөтенесләр инде анда шидер. Бер караганда моның үзенең имин яклары инде булдырылган. Монда минемчә тискәре, иң күп тискәре ягы халыкны һәр әйбергә кешенең киң карашы булырга тиеш. Бер әйбергә дә бер яктан гына карарга ярамый. Әгәр дә безнең интернетны кулланабыз икән, без бер фикерне тыңлыйбыз, икенче, өченче һәм үз фикеребезне булдыра алабыз. Әгәр дә без ябылабыз икән, безнең бер яклы фикер булачак һәм без гади бер көтү кебек, сарык кебек калачакбыз. Шуңа күрә бу бик мен бу проектка тискәре фикердә. Нинди уңай тискәре якларын күрәсез? Программалар әзрәк акча керә инде, программаларга да әлегә бер 10%. Мин дә тискәре фикердә. Менә әле алда әйткәнгә карата, менә Ремзилә абый бераз җиргә төшерде мине, әйме? Бик теге шатланма әле анда фикер алышу дип, бу күз буяу гына дип. Чыннан да килешәм Ремзилә, бер караганда күз буяу да булырга мөмкин. Менә шундый аралашу, сөйләшү, әмма барыбер ахырдан без теләгәнчә булачак дип, әйме? Сез игътибар итегез, ни өчен менә хәзер Дәүләт Думасы күтәрелгән һәр канун проектына шундук каршы чыгалар? Чөнки моңарчы килгән бөтен кануннар да, әйме? Алар ничектер барсы да тәнкыйтьләнде, бик күбесе мәгънәсез. Һәм нәрсә генә уйлап чыгарсалар да хәзер нинди канун проект, инде җәмәгатьчелек алдан ук каршы тора. Без бит инде яңа канун проектын өметләр уятырга тиеш, бер уйласаң. Экспертлар әйткәнчә, бүгенге көндә шул 20-25 миллиард сумлык бер тапкыр чыгым, аннар елга бер 130 миллиардка кадәр менә бу теге штраф и пени неустойкиларны каплау өчен кемдер җаваплы буларга тиеш булачак. Чөнки менә бу техник контрольләү, маршрутизация өчен җаваплы инструментларны кемдер аны булдырырга тиеш, кемдер аны ныклы эшләүе өчен җавап тотырга тиеш. Бүгенге менә бу беренче укылышта кабул ителгән канун өлгесендә ни җаваплылыгы, ни башка әйберләре аңлатылмаган. Һәм әлбәттә аның үзгәрәчәге апачык. Аның өчен мин әлегә әйтик техник һәм икътисади һәм хукукый мәсьәләләрне шишелгәнчә сәяси мәсьәләләргә дә карамас идем үзем. Рафил абый, Россия интернет системасының иминлеген булдыруда нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Менә минем нәрсә дәскилә, менә егетләрне алып сөйләгәндә, әле бит менә без уйлармыз 20 миллиард дип сөйлибез. Күп кенә бүген интернетның кулланучылар, алар бит миллиардлап акча җыгылдачак. Акча җыгылткачлар калган интернетка күтәрәчәкләр бәяне,
Ул безнең кесәгә чыгачак дип уйлап торам. Ремзил абый, Россия интернет системасының иминлеген булдыруда нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Таяну нуктасы гражданлык җәмгыятендә дә менә бу каршылыкны киметергә һәм халыкара мөнәсәбәтләрдә дә мөнәсәбәтләрне йомшартырга, ниндидер тыныч юллар белән хәл итәргә, хезмәттәшлекне көчәйтергә кирәк. Менә шушы оптимистик рухта тапшырубызны тәмамлыйбыз да. Исән-имин булыгыз, сау булыгыз.